Татарстан китап нәшриятеннән Шираттагы яңа китап. Татарстан Республикасы рәисе каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән удмурт теленнән үз өйрәткеч нәшр ителде. Яңа китапны тәкъдим итү мизгелләре безнең алдагы репортажда. Удмурт халкы сан буенча Татарстанда 4-нче урын алып тора. Бүгенге көндә республикабызда 23 меңнән артык удмурт яши. Безнең җирлектә яшәгәнгә күрә алар татар телен аңлый, хәтта комиссияләшүчеләр дә аз түгел. Бүгеннән башлап теләге булган һәр кеше удмурт телен өйрәнә ала. Нәкъ 1 ел элек филология фәннәре докторы профессор Алексей Арзамазов Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановка милли телләрдә үзрәткечләр булдыру фикрен әйтә. Әлеге идея хуплана. Казан фәнни үзәге яшь галимнәре тырышлыгы белән Мон Ачим удмурт теленнән үз өйрәткеч китабы дөнья күрә. Birinci şartta bu kişi udmurt dilini öğrenişe tiz arada kısa vakit içinde udmurtça söyleşe olsun deyip yazılgan bu kitap. Temalar türlü bu gün güreş temaları tanışu, söyleşu, сәламләшү һәм башкалар. Үз өйрәткечтә удмурт сүзләре рус, инглиз һәм татар телендә тәрҗемәдә бирелә. Удмурт теленең фонетик һәм грамматик үзенчәлекләре аңлатыла. Аерым урын шигърияткә бирелгән, әдәбият белгечләре дә үз өйрәткечне югары бәяли. Книга достаточно проста. Бу бик җиңел китап. Шигым юк. Татар, рус һәм башка милләт вәкилләре аны бик тиз үзләштерәчәк. Яшермим удмурт теле өйрәнү өчен бик катлаулы тел. Әлеге үз өйрәткеч удмурт теле нигезләренә өйрәтә. Телләр комиссиясе ярдәме белән татар һәм удмурт телләрендә үз өйрәткечләр нәшр ителде. Киләчәктә чуаш, муари һәм эрзян мордва телләрендә дә мондый үз өйрәткечләр булыр дип көтелә. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.